Газинур, Гали, Фозыл, Поты, Дауд чишмәсе. Авылымда алар 6. Көмеш суларын ничәмә-ничә буын ішеп үскән. Ничәмә-ничә гасыр аларга сукмак өзелмәгән. Авылым балыклыга 17 гасырның 1-нче яртысында нигез салына. Халкы игенчелек, терлекчелек белән шөгыльләнә. Балта осталары, мич салучылар, итек басучылар кебек һөнәр ияләре белән дан тота. Революция кадәр үз сәүдәгәрләре була. Болгауыр һәм дәһшәтле еллар авылым кешеләрен туган туфрактан йолкып чит җирләргә алып киткән. Асыл ирләре сугыш кырларында башын салган. Әмма нәсел дәвамчылары бар һәм шөкер, бүген балыклым гөрләп яшәп ятучы авыл. Зур да түгел, бары 5 урам. Үзәк, Чишмә, Тукай урамнарның рәсми атамалары да бар. Әмма элек-электән аларны үзара гади итеп Иләк урамы, Түбәнөч, Югарыч, Аргы-як дип кенә җибәрәләр. Иң узыны Үзәк урам. Мәктәп, клуб, китапханә, мәчет, медпункт, кибет шушы урамда бер тирәдә урнашкан. Шулар арасында өр-яңасы мәктәп. Башка авылларда балалар саны кимү сәбәпле урта мәктәпләр ишегенә дә йозак салынган чорда, авылыбызда заманча итеп 2 тистә балага исәпләнгән башлангыч мәктәп салып куйдылар. Сыйныф бүлмәләре, бер дигән спорт залы. Балаларга белемле, тәрбияле, көчле, тырыш булып үсәр, туган телдә белем алыр өчен бер дигән шартлар тудырылган. Клуб каршында хәтер мемориалы. 2019 елда авылым халканы үзара салым акчасына торгызды. Бабалар истәлегенә баш ияр урын. Биредә ил тарихында дәһшәтле из калдырган 5 сугышта катнашкан солдатлар, тол хатыннар, сугыш еллары балалары исемнәре уелган. Күгәрченле кара мәрмәрдә ярымайлы манара чагыла. Каршыда гына мәчет. Олылар гына түгел, яшьләр дә йөри, 5 вакыт намаз укый, хаҗ кыла. Балалар дини белем исти. Авыл соңгы берничә елда күзгә күренеп матурая, дөресрәге төзекләнә. Бер дигән асфальт юл түшәлде, инеш буе матур ял урынына үрелде. Ачык һавада спорт мәйданчыгы булдырылды. Җәйнанда футбол уйнасалар, кышын хоккей ярышлары гөрли. Эштә бар, Урал күмәк хуҗалыгы гөрләп тора. Шуңа да яшьләр авылда кала, гаилә кора, балалар үстерә. Авылның йөзе заманча матур йортлар. Балыклы үсә, күмәк хуҗалык федераль программага нигезләнеп, яшьләр өчен яңа йортлар салдыра. Язмыш мине бер үк аермасын. Туган нигез, туган авылыдан. Газиз балаң бит минең күкләреңдә янар йолдыз булып кабынган. Тибрәндереп назлы бишегеңдә үстердең син туган авылым. Җылы кочагыңда туя алмадым тормыш дәрьясының давылын. Мин генәме авылым кичләреңә, аткан таңнарыңа табынган. Сагыну сагышларны басар дава, бармы әле җирдә табылган. Юлым китсә синнән аерылып, күз яшьләрем мендәр чылатыр. Әнкәй басып торган капка төбе тешләремә кереп йөдәтер. Балыклы талантларга бай авыл. Туган туфракка дан җырлаучы шагыйрьләре бар, өздереп уйнаучы гармунчылары. Тырыш та, һөнәрле дә, талантлы да, кунакчыл да балыклы халкы. Килеп күрегез. Күлеселәренә дә октыманнар, көтәреле таңынар атыканда, соғынып кайтамыз сине туган ягы. Сауалап шымыр чәчәк ятқанда, соғынып қайтамыз сине туған ягым. Сауалап шымыр чәчәк